Сәлам дуслар, Шаян ТВда яңа проект, ул Сәйлән дип атала. Без татар халкының җырларын бизәк итеп, матур иттереп җыячакбыз. Әлеге проект 1 ел дәвамында барды. 1000-гә якын гариза килде. Хәзер проектның икенче этабы. Икенче этапта безнең 16 бала. Кемнәр алар? Нинди балалар? Без озакламый белербез. Безнең жюрида үзенең моңлы тавышы белән йөрәкләрне яулап алучы Татарстанның халык артисткасы Зәйнәп Фәрхетдинова. Зәйнәп апа, Зәйнәп ханым, дөресен генә әйткәндә, сез минем әнинең дә яраткан җырчысы. Сез таләпчән икәнсез. Дөрес әйтәсең, таләп төрле була. Түбән я югары бәя бирелә торганы. Шуңа күрә инде мин урталыкны сайлармын. Рәхмәт сезгә, бик зур безнең белән булганыгыз өчен. Икенче жюри белән танышып китәбез. Үзенчәлекле музыка стиле булган, талантлы, яшь автор башкаручы Илгиз Шәхразиев шулай ук безнең белән. Илгиз, синнән менә сорыйсың килә. Син үзең дә бик күп төрле бәйгеләрдә, фестивальләрдә катнашкан кеше. Ләкин хәзер безнең проектта син жюри булып утырасың. Менә хисләр, тойгылар, кичерешләр, алар аерыламы? Әлбәттә, аерыла, чөнки син монда кемдер бәялисең, чыгыш ясаганда син инде күрсәтәсең үзеңнең нәрсәгә сәләтле икәнеңне. Тик борчылмасыннар, барысы да яхшы булыр. Әйдәгез өченче безнең жюри әгъзасы белән дә танышып киттек. Телевидение һәм радио алып баручысы Иван Остроумов. Иван, без синең балалар белән эшләү тәҗрибәң зур икәнен беләбез. Менә безнең конкурсыбызда нәрсә мөһим дип саныйсың? Ул менә тавышмы, җырлау сәләтеме яки ниндидер башка нечкәлекләр дә бармы? Әлбәттә, тавыш һәм җырлау сәләте беренче урында, әмма тавышны ничек тә булса, үз чыгышыңны ничек тә булса бизәргә кирәк. Шуңа күрә без тавышка гына түгел, костюмга да, сәхнәдә үзебезнең тотышына да бик зур бәя бирәчәкбез. Җанатарлар бүлмәсендә безнең Алиябез. Сәлам, Алия. Сәлам, дуслар! Бүген бездә бик күңелле. Барлык катнашучылар биредә. Алар үз чыгышларын көтеп торалар. Алар дулкынланалар, каушыйлар. Хәтта мин дә дулкынланам. Әйдәгез аларга уңышлар телибез. Уңышлар сезгә, дуслар! Хөрмәтле жюри, безнең финалга бары тик 8 бала гына үтәчәк, ә катнашучылар саны 16. Нәкъ менә сез әлеге 8 баланы сайлап алырга тиеш буласыз. Һәм иң күп сәйлән җыючы катнашучыбыз безнең проектыбызның җиңүчесе дип игълан ителәчәк. Һәм шул сүзләр белән без проектның беренче катнашучысына Миләүшә Закировага күчәбез. Безнең бик музыкаль гаилә. Минем абыем да саксофонда уйный. Сәләтем әни-әтидән килгән дип уйлыйм. Чөнки алар да җырчылар, алар бик матур җырлыйлар. Минем киләчәктә үземнең тормышымны музыка белән бәйлисем килә, чөнки ул миңа бик якын. Мин сәхнәдә чыгыш ясарга яратам, бик җырларга, биергә. Һәр чыгышымнан соң мин хаталар өстендә эшлим, чөнки һәр чак алар бар, аларны төзәтергә кирәк дип уйлыйм. Мин уйлыйм, һәр кешенең үзенең бер сыйфаты бар, аерылып тора торган. Һәм һәр кеше ул үзенчә җиңүче, чөнки ул икенче турга үтәсеңме, үтмисеңме, бик мөһим түгел. Барыбер анда безне төшерделәр, ул да җиңү дип атарга була. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, яраклардан әнкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, туган кырларымда Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, туган
Миләүшә Закирова иде. Синең җырыңнан соң менә миңа мәтрүшкәләп чәй эчәсе килә башлады. Ләкин жюриның менә нинди тойгылары булды микән, нинди хисләре булды микән? Матур, шибәр, сәхнә кешесе. Нә ашап торасың? Беренчедән. Әлбәттә, инде бүгенге җырны тыңлау рәхәт булды. Һәм инде ул һәр эштә дә эшләнеп бетмәгән әйберләр кала ул. Шуңа күрә бу җырда да кайбер нәрсәләрне яңадан караштырып узырга кирәк. Миңа калса. Мәсәлән, нәрсә? Безгә төгәлрәк кирәк, ниндидер гомум сүзләр генә җитми. Нәрсәгә игътибар итәргә? Ну, әзрәк миңа калса тавышны алгарак чыгарыр идем. Микрофонда теге менә шу фонограммага эчендә синең тавышың эчкә кирип кала. Мин аны ишетеп бетермәдем. Алгарак чыгарасы килә. Ачыбрак җырлыйсы килә. Бераз гына звук дип әйтәбез инде, тавышны бераз матуррак тембрларын ишетәсе килә. Аның өстендә әзрәк шөгыльләнеп карарбыз инде. Әйдәгез, бу юлы кызык итик әле. Илгиздән түгел, Иван, сездән башлыйбыз. Бик зур рәхмәт чыгышың өчен, бик моңлы тавыш. Әмма бераз каушап киттең дип уйлыйм мин. Беренче катнашучы, беренче кешегә һәр вакыт льготалар авыр. булырга тиеш. Шуңа күрә скидка бирәбез. Әмма шулай да, әгәр дә син кеше алдында, тамашачы алдында, жюри алдында чыгыш ясыйсың икән, бер вакытта да күзеңне аска төшермә. Син залдагы барлык тамашачыны үзеңә җәлеп итәргә тиеш. Менә мин шул киңәштә калам. Һәр вакыт күзгә күз очрашырга кирәк. Белмим, жюри әгъзалары, сез нәрсә әйтсәгез дә, ләкин миңа Миләүшәнең чыгышы бик ошады. Менә кырыйдан тыңлап тордым, күңелемә үтеп керә алды дип әйтәм. Үзенең буйсыны да шундый искиткеч. Шуны да әйтергә кирәк. Безнең конкурсанткаларыбыз арасыннан һәм конкурсантларыбыз арасыннан иң озын чәчле кыз, менә шундый озын тылымлы кыз, ул безнең нәкъ Миләүшә. Биючеләр, җырчылар ул тылымнарны ябыштыралар, бу үзенең чәчләр. Сез бер галочка, бер бал шунда истәп куя аласыз. Моның өчен генә Илгиз, әйдә сезнең фикерегезне ишетәсебез килә. Миләүшә, бик зур рәхмәт. Тавышың матур, моңлы. Милизмнарың бик матур, бурып бетерәсең. Кайчакта сораулар да булгалый. Тик барыбер синең менә музыкага йөришең, музыка тойгышың бар. Тик кызганычка каршы менә ул инде яшь җырчыларның шундый бер әзрәк кенә ялгышу, милизмнарны бурып бетерәм дип, милизмнар турында гына уйлау. Менә әзрәк синең алар инде бар синдә. Әзрәк кенә алар турында бик күп уйламыйча, җыр турында, хис турында, әзрәк кенә сихерләр турында уйлап карасаң, бик яхшы булачак. Шул минем сиңа киңәшем. Шуны да әйтергә кирәк, Илгиз Шәһразиев ул гомумән милизмнарны үзенең җырларында кулланмый, чөнки аның җырлары андый моңлы түгел дип әйтә алмыйм, ләкин анда милизмга урын калмый, анда битлар бара тиз генә, ул милизмнарны тиз генә бара бетерә, аны тыңлаучы ишетергә калмый. Нәрсә генә дисәң дә, рәхмәт сезгә, жюри, сезнең фикерегез өчен. Син, Миләүшә, ул фикерләрне исеңдә калдыр, файдалы булыр дип уйлыйм, чөнки монда чынлап профессионаллар. Миләүшә беренче булып чыгыш ясады, аңа аерым әфәрин. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Миләүшә Закирова иде. Миләүшә, бистерәк. Миләүшә, без синең өчен борчылып тордың, син бик матур җырладың. Жюриләр кырыс булды бугай. Рәхмәт сүзләрегез өчен. Матур җырладыгыз. Елама инде, бик матур җырладың, Миләүшә. Икенче катнашучыга күчәбез. Аның исеме Амелия Феофанова. Искиткеч, гүзәл һәм сөйкемле кыз. Сәлам, минем исемем Амелия, миңа 10 яшь. Мин Биектау районнан. Мин 5 яшьтән җырлый башладым. Сабый чактан дәванием белән бергә булганга, аның матур моңлы җырлары бергә җырладык һәм аның сәләте миңа күчте. Минем яраткан җырларым Туган туфрак, Әннәги геннәги, Умырзая, тагын мин спорт ярата
һәм тимер аякта шуам. Әлеге вакытта Салих Сайдашев музыкаль мәктәбендә укыйм. Минем киләчәктә дизайнер буласы килә. Шаян ТВ каналын карап, Сәйлән фестивален турында ишеттем. Күргәштеләр бәйләнә, күргәнче сүземә күп була, күргәштеләр бәйләнә. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора, тагын бер күрәсем килә, үзе кызылып тора, тагын бер күрәсем килә, үзе кызылып тора. Тирәктә сине мактап, иртә кич сайлар идем. Шулай тирәктә сине мактап, иртә кич сайлар идем. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора. Бер генә минут эчендә чыгамы дип сора, бер генә минут эчендә чыгамы дип сора, бер генә минут эчендә чыгамы дип сора. Әфәрин, Амелия, искиткеч матур, үзең дә матур, кеш түмең дә искиткеч, күлмәгең дә матур, читекләреңне әйтергә дә юк. Амелия, бик зур рәхмәт. Биюең дә бар, үзең тотасың, елмаеп торасың. Мин сиңа уңышлар гына телим. Миңа ошады. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Ягъни бер лимон кисәге дә булмасаймы? Ну, лимон кисәге булыр, әйтермен, микрофонны ерак тотасың. Шунлыктан синең, менә Зәйнәп апай әйтмешли, кайбер тембрларың югала. Менә микрофонны бик нык каты авызга китерә кирәк, әкрен җырлаганда тем более, менә әгәр дә тавышың әз чыга икән, якынрак куярга кирәк. Ничек бигрәк менә шулай тотырганмы, якын иттереп? Менә шулай, синең кебек. Кайберәүләр киресенчә әйтәләр, җырлаганда булай тотырган индидер. Ара булырга тиеш диләр, кемдер әйтә, бөтенләй ябыштырып куйды диләр, алып барышлар. Алай өйрәнсәң, яшьтән алай өйрәнсәң, ул дөрес түгел. Үскәч, анда булай инде. Булай да җырлап була, тегеләй дә җырлап була. Микрофонсыз да җырлап була. Менә бит мастер-класс. Бик зур илги сезгә, Ваня Остроумов. Белмим, ничек минем коллегаларым, миңа барысы да ошады. Минем өчен бер лимонда кисәге юк монда. Миңа барысы да ошады. Рүзәл әйтмешли, күлмәгеңдә матур, чыгышың да матур. Син үзеңне сәхнәдә судагы балык кебек хис итәсең. Иркен тота, аны мин дә сиздем, иркен тота. Күлмәк дигәннән, менә балага күлмәк тектерү ул бит зур проблема. Ни өчен дигәндә, балалар бик тиз үсә. Ә күлмәк кечерәя. Зурлар да бик тиз үсә. Мин буй турында әйтмим хәзер. Ләкин минемчә бу күлмәк ярдәмендә генә түгел, үзенең таланты ярдәмендә инде ул әле зур уңышларга ирешер дип уйлыйбыз. Амелия, без тагын бер жюри әгъзасын тыңлап китәбез. Менә инде хәзер гадәттә хатын-кыз жюрилары, алар кызларны кызганмыйлар. Монда Иван да, Илгиз дә, алар әйттеләр, безгә барсы да ошады диләр. Менә хәзер нәрсәдер булырга мөмкин. Көт тә тор. Ну, Амелия батыр кыз. Шуңа күрә ул башлаган эшен матур итеп азагына җиткерә торган бала, күренеп тора. Бик матур, тавышы да яхшы чыкты.
Шуңа күрә нәрсәкәй. Фигурный катание белән шөгыльләнгәндә җыр турында онытма инде, тагын да шөгыльлән үз өстеңдә. Бик матур. Яңа номер уйлап табып була. Яңа номер уйлап табып була. Син менә шундый безнең жюридә сыман микрофон белән җырлый программа күрсәтәсең. Менә ансы да сиңа бер бәләкәй генә фикер. Рәхмәт сезгә жюри, рәхмәт сиңа әйтәсе сүзләрең булса, әйтер сүзең әйтеп кал дип әйтә алабыз бер җырдагы сыман сүзең булса рәхим ит. Бик зур рәхмәт сезгә. Мин бик тырышырмын. Алла теләсә, безнең конкурсантларыбыз каушый, ләкин шулай да сезнең ярдәмегездә без сезгә булышырга тырышабыз. Син искиткеч, рәхмәт сиңа бик зур. Алкышлар белән сине затып калабыз. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Әйе. Амелия бик матур җырладың, афәрин. Рәхмәт. Амелия, син бит Илгиз Шәһрәзиевнең иҗатын яратасың. Аның янында чыгыш ясагач, ничексең сиңа? Мин бераз гына каушадым. Без аны сизмәдек тә. Шулай ук дәвам ит, Амелия. Без дәвам итәбез. Амелияны ишеттек, тыңладык, бәяләдек. Хәзер инде киләсе катнашучыга күчәбез. Ралина Ибраева. Әйдәгез танышып китик. Кем ул? Сәлам, дуслар! Минем исемем Ралина. Мин Казанда яшим. Миңа 8 яшь. Мин 4 яшьтән җырлый башладым. Мин җырларга бик яратам. Кичкенә чакта әтием җырлара. Беренче җыр Ассаламу алейкум. Мин сеньорита җырын яратам. Үскәч мин җырчы булам. Сәхнәгә матур кинән чыгасың. Зрительне сиңа карап торыр. Һәм син рәхәтләнеп җырлыйсың. Минем укытучы апа Альбина Фазировна, мин аны бик яратам. Ул бик матур җырлый. Сәхнәгә чыккач мин бер шалмам. Җыр телендә уйлыйм. Мин сөйләндә җырларга телим. Башка булырга да уңышлар телим.
Ролине искиткеч чыгыш ясады. Шундый бәләкәй кечкенә генә булуына карамастан, Ролиненың күзләренә карар өчен дә әзрәк булай утырырга кирәк. Ролине шуны да әйтергә кирәк, ул бик әйбәт, бик оста дипломат. Карагыз, ничә кешене бары тик конфетлар өчен генә үзенең җырында биергә мәҗбүр иткән. Ничек син шул хәтле кешене чакыра алдың үзеңнең биюенә? Нәрсә әйттең син аларга? Рәхмәт әйттең. Ярар. Хәзер кара, Ролине, менә бу кырыс жюри әгъзалары синең нәни күзләреңә карап, шундый матур күзләреңә карап, начар сүзләр әйтергә мөмкин, Рәймә, ләкин син бер дә борчылма. Аннары сиңа без барсын да үзебез аңлатырбыз. Зәйнәп ханым, сездән башлыйбыз. Рәлинә, син бик матур, күлмәгең дә бик матур. Рәхмәт. Матур иттереп елмаясың. Рәхмәт. Сәхнә өчен иң мөһиме шул. Бигрәк тә курыкмыйсың, курыкмаганың да күренеп тора. Тавышың да бик нык бәреп чыга, түрдән үк. Шуңа күрә инде бүгенгесе өчен сиңа рәхмәт, сиңа киләчәктә дә уңышлар. Һәм инде җырла да, җырла, бии җырла, киләчәктә дә. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. 8 яшь кенә бит әле аңа. Уйлыйсызмы? 8 яшь. Мин үземнең 8 яшьтә нәрсә җырлаганымны да хәтерләмим. Җырладым микән? Гомумән, Ваня Остроумов. Ролина, бик зур рәхмәт сиңа, егет кызларга да, биюче егет кызларга да бик зур рәхмәт. Бик күркәм, матур чыгыш булды бу. Алга таба да шулай итеп, матур итеп җырларга биргә язсын сиңа. Алга таба да уңышлар телибез. Миңа барысы да ошады. Яхшы. Илгиз абый Шәһрәзиев. Ролина бик сөйкемле. Андый сөйкемлелек сәхнәдән күренә, һәм ул татарча ничек әйтергә подкупает инде. Һәм әйтәсем килә, номер бар. Афәрин, номер менә төрле берәр шарага сезне чакырып, рәхәтләндереп, инде конфеткә түгел, әзрәк кенә шоколадка, мәсәлән, зуррак торт өчен сезне чакырга була. Рәхмәт бик зур, рәхмәт жюри әгъзалары, рәхмәт сиңа, рәхмәт биючеләргә искиткеч. Малайлар, кызлар, алар да шундый алтын егетләр, кызлар булыр дип, үсеп җитәр дип ышанып каласыбыз килә. Ни дисәң дә син афәрин булдырдың. Рәхмәт сиңа бик зур, сезне барыгызны да озатып калабыз проектта катнашуыгыз белән. Без бик шат. Рәхмәт бик зур. Сыкланып карап калырлык бу балалар. Ролине, син шундый матур җырладың, шундый матур чыгыш ясадың. Ролине, син шундый кечкенә, ә тавышың шундый зур һәм матур. Рәхмәт әниегә, рәхмәт сезгә, рәхмәт укытучы апаның. Шулай матур җырлаганың өчен сиңа рәхмәт. Ә без икенче катнашучыны көтәбез. Хәзер безне чын егетнең чыгышы көтә. Рәлиф Сәләхиев. Минем исемем Рәлиф, мин Түбән Кама шәһәреннән. Миңа 12 яшь. Мин балалар бакчасына йөргәндә җырлый башладым. Беренче чыгышым балалар бакчасында булды. Минем әни балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып эшли, сәләтем шуннан килде дип уйлыйм. Миңа бөтен җырларда ошый, бөтен җырчыларны да кабул итәм. Мин дуэтта Элвин Грей белән җырларга телим. Шаян ТВ каналында бу бәйгене күргәч, мин килергә җыендым. Минем киләчәктә җырчы буласым килә. Җырдан тыш мин шигырьләр сөйләргә яратам, алып баручы булырга яратам. Шулай ук спортны да калдырмыйм. Спорттан мин картинг белән шөгыльләнәм. Чыгыш ясар алдыннан мин гел әз генә дулкынланам. Дулкынуны бастырыр өчен үзеңә ышанырга кирәк, куркмаска һәм җырларга. Шулы шәһәргә бәйле булса да шул язмышым. Һәр җәйне таңларга сусап кайтам авылым тавышын. Җырлый чишмә сайрый кошлар, җырлар арышларым, һавасыман кирәк миңа. Авылым тавышлары, җырлый чишмә сайрый кошлар, җырлар арышларым, һавасыман кирәк миңа. Авылым тавышлары.
Sanduğa şu yada sal balaşak hislerin Yaşlık jırların yanarda talyan mağa kişlerin Jırlı şişmez ayrı kışlar Jırlar arışlarım havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Jırlı şişmez ayrı kışlar Jırlar arışlarım havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Jırla buzakın qıravlı tavışın Oğulumның мұңнарından Oyrılmasın yazmışım Jırlışmez ayrı kuşlar Jırlar arışlarım Havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Jırlışmez ayrı kuşlar Jırlar arışlarım Havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Şişmez ayrı kışlar Jırlar arışlarım Havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Jırlı şişmez ayrı kışlar Jırlar arışlarım Havasıman kirek mina Oğlum tavuşları Рахмет Бекзор. Рәлиф, сиңа мондый кешеләр алкышлый икән, димәк, әйбәт чыгыш ясадың. Гомумән, синең кебек җырга гашык, шигърияткә гашык малайлар милләтебездә күбрәк булсын иде ул. Ә менә безнең жюри әгъзалары нәрсә уйлый микән, нәрсә әйтер микән? Хәзер беләчәкбез. Иван Острогомов. Рәлиф, чыгышың өчен бик зур рәхмәт. Миңа бик шады. Үзең дә нәрсә турында җырлаганыңны аңлыйсың, беләсең. Шуның өчен аерым рәхмәт. Авыл турында, яшьлек турында. Авылда булганың бармы? Әйе. Җәйләрен кайтасыңмы, ничек? Җәйләрдә дусларыбыз белән уйныйбыз. О, су кыйнулар анда. Ярар, мин үзем дә авылга кайтып килдем әлеге җырны ишеткәч. Бик тиз йөрим мин авылга. Зәйнәп ханым, рәхим итегез. Әйе. Шулай концертлар алып барганда, микрофон тотып, җырлап җибәрсәң, бигрәк тә күңелле булып китә инде ул. Бу заманда андый күп кырлы булу бик яхшы. Әле гитара я булмаса баян алып, уйнап җибәрсәң, вообще душа компания булып китәсең. Шуңа күрә киләчәктә уңышлар. Егетләрнең әле ул тагын бер период була, тавыш үзгәрә торган момент. Шуңа күрә барысы да киләчәк кулында, әмма инде шул җырлый башлаган икән, аны ташламаска кирәк. Әйе, бу проектта килеп эләктең икән, җырга гашык булды икән, дәвам итәргә кирәк, ләкин менә Рәлиф биеп тә күрсәтте сезгә. Гомумән, аңа биергә кирәкме, юкмы? Без аның турында Илгиздән сорарбыз, Илгиз сездән сорарбыз. Менә биеп җырларга уңайлымы? Сез гадәттә бик биеп җырларга яратасыз. Менә Рәлиф тәзрәк биеп күрсәтте. Бәлки аңа басып кына торып булай Илһам Шакировлар кебек, Ришат Төхвәтуллиннар кебек булай гына бер урыннан гына бәлки кирәктер җырларга. Менә сезнең фикерегез. Рәлифкә әйтә алам, бию турында үзе ничек тели, үзе ничек тоя, шулай итеп үзеңне сәхнәдә тотсаң, ул вакытта ихлас була һәм шул вакытта сиңа тамашачы ышаначак. Чыгышың турында әйтә алам, бик күркәм, бик матур җырладың. Син музыка мәктәбендә укыйсыңмы? Әйе, мәктәптә йөрим һәм ГДК дигән җиргә йөрим. Аңлашылды. Менә син шигырьләр сөйләп йөри дигәч, мин шигырьләр белән генә шөгыльләнә һәм шулай матур җырлый. Димәк, укытучыларыңа зур рәхмәт һәм афәрин сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Рәлиф, син искиткеч чыгыш ясадың һәм менә хәзер алар матур сүзләр әйттеләр. Белмим, сәйләннәрен ничек куярлар микән? Ансын инде без соңрак беләчәкбез. Әлегә үзеңнең язмышыңны көтеп торачаксың һәм без сиңа алдан ук уңышлар телибез. Рәхмәт сиңа бик зур. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Рәлиф, бик шәп җырладың. Рәхмәт бик зур. Ул бик матур чыгыш ясадың. Без сине менә шушы телевизордан күзәп тордык. Молодец, без горурланып тордык. Молодец. Рәхмәт.
Ралиф, син өчен артист кебек чыгыш ясадың. Безгә бик ошады. Һәм икенче этапта да сине көтеп торабыз. Рәхмәт бик зур. Мин жюригә рәхмәт әйтәсем килә укытучыларыма һәм бөтен кешегә кем миңа булышты. Ралиф, җырлаганда борчылдыңмы? Юк, борчылмадым. Ралиф, син җырлаганда каушадыңмы? Юк. Без сиңа көч биреп тордык. Рәхмәт бик зур. Менә шундый инде ул чын артист. Сөйкемле, мөлаем, елмаючан. Бу сүзләр барсы да Әминә Әхмәтҗанова турында. Минем исемем Минә, миңа 8 яшь. Мин 5 яшьтән алып җырлыйм. Минем яратып башкарган җырларым Дим-дим, Туган телем, Әнием. Чөнки алар минем күңелемә керделәр кебек. Мин Гүзәл Пауразова, Слава Табысхидинов, Элвин Грей җырларын бик яратам. Минем сәләтем миңа туганнардан килде дип уйлыйм. Чөнки минем дуаниләрем бик матур җырладылар. Мин алар белән бергә җырлыйм. Сөйлән бәйгесен интернет аша күрдем. Һәм әни белән заявка җибәрдек. Мин сәхнәдә чыгыш ясарга борчылмыйм. Мин сөйлән бәйгесенең икенче этапны әзерләнем. Һәр бала талантлы, һәм мин аларга уңышлар телим. Dünyada иң матур ил. Эл диме? Ил. Ил мисың? Ил булырга тиеш ул. Эл. Үз ватанын, үз телен иң күп яратучы Әминә Әхмәтҗанова. Әминә, искиткеч җыр, искиткеч җырлыйсың. Әле кем әлеге җырга клип күрмәде? YouTube'га кирегез, карагыз, искиткеч матур клип ясагансыз. Әминә, җыр тамам. Жюри инде ниндидер беренчел нәтиҗәләрен ясады. Менә ниндиләр икән ишетеп китик әле, бу юлы Илгиз әфәнде сездән башлыйбыз.
Әминә барысы да бик матур, елмаясың, биючеләргә шулай ук аерым рәхмәт. Уңга барулар, сулга барулар барысы да вакытында булды дип уйлыйм. Нотларын да дөрес җырладың. Тик безнең монда жюри әгъзалары белән сорау булды. Син анда нинди сүзләр җырлыйсың? Дөньяда иң матур ил ул минем туган илем. Ну, димәк, монда инде синең вокал укытучыңа әзрәк кенә шундый бер тәкъдим ил дип әйтелсен иде ул. Чөнки без монда аңламый калдык. Ил, дөньяда иң матур ил, и хәрефе и булырга тиеш вокал дөньясында дип әйтик инде. А хәрефе а булырга тиеш. Шуңа күрә игътибарлырак шул гына. Илгиз и хәрефен бик ярата. Илгиз Шейхразиев дигәнгә басыгасы ярата. Тагын бер и хәрефен яратучы Иван Остроумов. Иван, сезгә сүз. Әминә, бик зур рәхмәт сиңа. Менә син җырлаганда мин үземне бала чагымны искә төшердем. Мин дә кайчандыр 8-9 яшымда шушы җырны башкардым сәхнәләрдә. Шунлап, ләкин клип төшермәдең, Әминә. Юк, клип төшермәдем. Без карар идек һәм чагыштырыр идек. Бүгенге чыгышыңда миңа бик ошады. Син үзеңне бик иркен тотасың. Бик зур рәхмәт сиңа. Алга таба да сиңа зур уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Ярар, хәзер инде тәҗрибәле профессионал сүзләре. Зәйнәп ханым. Тавышыңны аша торган җыр сайлагансың. Матур күрендең. Тавышың да ишетелде матур булып. Шуңа күрә инде биидең дә матур итеп. Нәкъ артисткалар кебек тоттың үзеңне. Шын артисткалар кебек тоттың үзеңне. Менә кызларыгыз да бик матур биеде. Шуңа күрә афәрин. Рәхмәт. Шын-шынлап курыккан идем, мин әйтәм, минем фикерләрем жюри әгъзаларыныкы белән туры килер микән дип. Туры килде, Аллага шөкер. Мин әле туган илне дә ишеттем, иң матур илне дә ишеттем. Шулай да син гадәттә ничек әйтәләр бездә? Жюри сүзләренә колак сал, үзеңнекен эшлә диләр, ләкин минемчә син дөрес юнәлештә барасың. Рәхмәт сиңа, алкышлар сиңа. Барысы да бик әйбәт. Рәхмәт. Әминә Әхмәтҗанова, дуслар. Рәхмәт. Бик матур җырладың кызым. Әминә, бик матур чыгыш ясадың. Әминә, син чыннан да туган илне шулай яратасыңмы? Әйе, яратам. Әминә, син җырлаганда без шәм белән биеп тордык. Әйдә безгә дә бер күнегү өйрәт әле. Дөньяда иң матур ил, ул минем туган илем. Дөньяда иң матур ил, ул минем туган илем. Бик зур рәхмәт, Әминә. Дуслар, хәзер катнашучылар арасында иң кыю егет булачак Шамил Саврилов. Ул әле 1нче класста гына укый. Сәлам, мин Шамил, мин Казандан, миңа 7 яшь. Без абыем белән лего җыярга яратабыз. Мин яратам җырларга, уйнарга яратам. Баскетбол, шахмат, биергә, әникә булсам. 6 яшымда сандугач конкурсына лауреат 3 степени булдым. Мин Ришат Тухватуллина җырлар яратам. Алар бик матур. Минем Ришат Тухватуллин белән җырлыйсым килә. 1нче тапкыр минем вокал укытучы апам Ләйсан Радиковна һәм әнием Шаян ТВ каналына алып бардылар. Мин анда җырладым, мине анда күргәннәр. Мин өчен татар малае.
Әлеге егетнең менә шулай иттереп кулын кысасы килә, менә шулай иттереп. Афәрин аңа үзенең татарлыгы белән, татар малае булуы белән горурланып яши. Шамил, ничек җырладым дип уйлыйсың үзеңне? Мин яхшы җырладым. Бер дә шикләнмисең инде, әйме? Елмаеп күрсәт әле безнең жюри әгъзаларына. Дуслар, дөресен генә әйткәндә, менә тешләрсез курай уйнау җиңелрәк. Җырлавы ничегрәк микән? Сезнең фикерегезне беләсебез килә. Әле дөресен генә әйткәндә, менә бүген кичә, менә бу арада гына аның алгы тешләре төште. Киләсе тешләре үсеп килер дип ышанып калабыз. Зәйнәп ханым. Була торган хәл. Теш төшүдә үсеп тә чыксын, үсеп тә чыгар. Һәм инде синең елмаюыңа карап, безнең дә алкышлар белән генә утырасы килде. Менә синең матур итеп селкенүеңә, түбәтәең булай итеп тотып селкенүеңә карап, безнең дә менә шулай селкенәсе килде. Һәм инде җырның сүзләре дә бик матур. Киләчәктә дә менә шундый матур сүзле җырлар белән, шушындай елмаюың белән безне, бөтен әниләрне, әтиләрне, әбиләрне, бабайларны, классташларыңны инде сөендереп тыңлаучылар тап кына дип әйтәбез. Инде нәрсәгә уңышлар, матурым. Рәхмәт, бик зур, Зәйнәп ханым. Егетләргә күчәбез. Алар бит инде үзләре дә чын татар егетләре. Беренче чын татар егетебез Илгиз абый Шәһрәзиев. Шамил, афәрин сиңа. Мин сиңа инде тагын бер бал истим, чөнки син миңа ашагансың, минем малайларыма ашагансың. Шундый ук сары, шундый ук зәңгәр күзле, гел елмаеп тор. Менә шушы ихласлыгыңны, шушы бала ихласлыгыңны югалтма. Кыскасы, афәрин сиңа. Рәхмәт, бик зур. Илгиз, сез бик гадел жюри микән дип хәзер мин уйлап куйдым әле. Син бик матур, чөнки миңа охшагансың дип жюри әгъзасы әйткәннән соң мин аларның гаделлеге турында шикләнә башлыйм. Менә безнең катнашучыбыз Шамил шулай матур иттереп елмая. Шаян ТВ каналында иң елмаючан егет ул Иван Остроумов. Иван, Мин дә менә елмаючан егет дигән премияны алдым яңа елда. Шамил, син дә әлеге премияга тап булачаксың. Шикләнмим. Чыгышың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Син чыпчын татар малае. Тагын да менә Зәйнәп ханым әйтүенчә, алга таба да шундый мәгънәле җырларга насыйп булсын. Син бик афәрин. Бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт. теләкләрең булса жюрига, менә алар сиңа теләкләрен теләделәр, син аларга бер-ике теләк тели аласың анда. Озын гомерле булыгыз. Акчагыз күп булсын, анда берәр нинди шундый теләкләр тели аласың. Сез бик миңа ошый, сез матур җырлыйсыз. Иван, айруча сез бик матур җырлыйсыз. Ул хәтта сезнең җырларыгызны да ишеткәне бар. Шамил, сине затып калабыз. Рәхмәт, чын татар егете. Шамил! Миңа бик кышады. Мин матур җырладым. Әйе, бик матур җырладың. Миңа да бик ошады. Шамил, син җырлаганда көрәшәм белән дип җырладың. Син чыннан да көрәшә беләсеңме? Әйе, мин көрәшә белән, мин бит кеше. Ул җырлый да белә, көрәшә дә белә. Чын татар малае. Безнең проектыбызның иң нурлы кызы Сәйдә Нигъмәтуллина. Каршы алыйк. Минем исемем Сәйдә, миңа 10 яшь. Мин Казан шәһәреннән. Мин 4 яшендән вокалга йөри башладым. Минем әни җырлыйды кечкенә вакытта. Миңа аның сәләте күчте. Мин күбрәк яратам татар халык җырларын, чөнки алар бик моңлы. Мин Ләйсән Радиковнадан үрнәк алам, ул минем укытучым. Чыгыш ясау алдыннан куркып алам. Минем укытучым әйтә, борчылма, барысы да әйбәт була. Бүтән катнашучылар да бик матур җырлыйлар. Мин аларга да уңышлар телим. Киләчәктә минем табиб буласым килә. Вокалдан тыш мин биергә яратам. Бик яратам кино карарга. Һәм буш вакытта кызлар белән очрашырга. Мин җырларга яратам, шуңа күрә сәхнәгә чыгам.
Taşkınlar gibi kışalaşıp Avılımda gençler üstü Tuğan avlımı benim karşımda Hey gönülüm kamanımı dolaşımda Tuğan avlımı benim karşımda Hey gönülüm kamanımı dolaşımda Yıratılardan korap gelen Şınlı bassularına Şundağına dağı daban Yüreğim yarasularına Tuğan avlama benim karşımda Hey gönülüm kamanımı dolaşımda Tuğan avlama benim karşımda Hey gönülüm kamanımı dolaşımda Şu şıkırlar buyulap benim Yaşlık yıllarım ötken Şu yıllardan yaşlık dostum Yılmayıp çıksan iken Tuğan avlama benim karşımda Hey gönülüm kamanımı dolaşımda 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 Gönülüm kamanımı dolaşımda Сейдәнең күңеле авылга ашкынса, ә минем күңелем аңа әфәрин дип әйтергә ашкына. Ә менә жюри әгъзаларының нинди сүзләр әйтергә ашкына микән? Жюри әгъзалары, рәхим итегез. Сәйдә, син булдырдың. Син ничек җырларга кирәклеген аңлап җырлыйсың. Син бик музыкаль, күренеп тора, күп төрле, күп илнең музыкасын тыңлап үскәндең күренеп тора. Синең биюең дә бик матур. Үзеңә, син хәтта җырлаганда үзеңнең эзгенә тайпылып киткән моментларыңны да аңлап, шундук үзе аның өстендә эшләргә тотынасың һәм консы күренеп тора. Булдырасың. Сиңа уңышлар телим. Һәм бүгенге чыгышың синең бик зур балга булды. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Минемчә бик дөрес сүзләр әйтте. Син алар белән килешәсеңме? Әйе. Шунлапмы ни? Ярар. Иван Остроумов. 10 яшеңә булуына карамастан, мин сине өчен профессионал дип атар идем. Чөнки син чыннан да нәрсә җырлаганыңны, ничек җырлаганыңны беләсең. Менә әйтеп киттеләр инде, тайпылган моментларны сизеп, шундук аларны төзәтеп куясың. Бик афарин, бик зур рәхмәт сиңа җырышың өчен. Илгиз Шәхразиев шулай ук җырлаганда уйлап җырлый. Айруча җырларын язганда уйлап яза, мин аның турында беләм. Сүзләрен бик әйбәтләп сайлый. Илгиз, бер-ике сүз.
Менә Сәйдә һәрбер әйткән сүзеңне аңладым. Җиткердең син миңа. Рүзәл, теләсәң саха уйлап торма, хатагы миңа теләсәң әйтә башлыйсың, әйме? Юк. Аңа хәтле конкурсанткабыз булган иде, син аларга әйткән идең, сүзләрен аңламадым дип. Аңладым. Чөнки мин авылга да кайтып килдем, бөтен болыннарны да күрдем. Менә ул ягы бик яхшы синең аңлап җырлыйсың. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Менә Зәйнәп ханымның сүзләренә тагын бәйләнеп әйтәм инде, ул әйтә, үзеңнең ялгышларыңны аңлап, аннары төзәтергә тырыштың ди, җыр дәвамында, җыр барышында. Сез моны сиздегезме, Илгиз? Җыр башында ул ничектер кирип китмәгән кеберәк тоелды миңа. Соңыннан инде ул җыелып алып китте. Монда бит, беләсезме, күп кенә очракта тавышта гына да түгел хәл. Мәсьәлә дип әйтик. Аның күзләре янган, ул артист кебек мине үзе белән җәлеп итте. Шуннан мин аңа бөтенесен дә гафу иттем. Шуннан да бу минемчә Шаян ТВ-дан һәм инде гомумән балалар арасында беренче телевизион проект. Ул зур масштаблы булачак дип без инде аны белдерттек бөтен дөньяга һәм инде әлбәттә балалар бу масштабны аңлыйлар. Балалар әлбәттә алар түгел, без борчылабыз, без каушыйбыз. Мин инде хәзер балаларның эчке халәтен күз алдына да китерә алмыйм. Шуңа инде Сәйдә, син чынлап әфәрин һәм үзеңә куелган бурычлар белән минемчә син аларны йырып чыктың, син булдырдың дип әйтә алабыз һәм жюри сүзләренә мин һәммәсенә дә кушылам, ләкин тагын өстәп әйтә алар идем әле. Синең өчен бу гына иң бөек нокта түгел, син тагын да үсәргә синең мөмкинлегең бар, чөнки син үз өстеңдә эшлисең. Рәхмәт сиңа бик зур. Сәйдәгә бик зур рәхмәтләр, безгә шундый җылы җыр бүләк иткән өчен. Рәхмәт сиңа. Без сине карап тордык. Нинди жюри сиңа ошады? Миңа жюридан ошады Зәйнәп апа. Уңышлар сиңа, Сәйдә. Без киләсе катнашучыны көтәбез. Кайбер балаларга карагач, алар шул хәтле яхшы, уңай энергетикалы булып күренә. Менә шуннан да шулай микән? Хәзер карарбыз. Камила Михайлова, каршы алыгыз. Минем исемем Камила Михайлова. Мин Казанда яшим, миңа 12 яшь. Мин 7 яшьтән җырлый башладым. Минем дәвани музыка укытучысы һәм минем апам Галескар Камал театры артисткасы. Мин дә аларга ашаган. Минем энем Кирилл җырлый һәм без бергә җырлыйбыз, уйныйбыз. Минем яраткан җырым «Дело время потихий час». Аның башкаручы Алла Пугачева. Миңа бу җыр ошады, чөнки ул бик тиз, күңелле, кызыклы һәм анда мәгънәсе бар. Һәр артисттан да нәрсәгәдер өйрәнеп була. Мин чыгыш алдыннан бер кайчан да борчылмыйм. Мин музыкаль мәктәптә фортепианода уйныйм. Минем укытучы Эльвира Ринатовна, без бергә конкурста катнашабыз һәм төрле урыннар алабыз. Мин җырлыйм, чөнки миңа бу ошый. Salavat küper
Рәхмәт. Менә шундый нурлы Камилә Михайлова безнең хөрмәтле жюри. Сезнең фикерләр безнең җыр турында, җырчыбыз турында. Әйдәгез, Илгиз Шәһрәзиев күптән беренче сөйләгәне юк. Камилә, афәрин, бик матур җырладың. Рәхмәт. Чынлап тавышың бар, тавышыңны тота беләсең. Әле үсергә күп, синең анда потенциал бик күп. Баштан әзрәкне каушадың, әйме? Бар иде. Каушадың әзрәк. Бар иде. Ансы була. Тик миңа шады син шушы җырының беренче куплеты, икенче куплетны ашамады. Өченче куплетта син шундый мәгънәле йөз белән җырлап җибәргәч, мин инде әйтәм, булды, афәрин, сиңа зур бәя куям. Рәхмәт. Ышанмасың да әйме, шундый бәләкәй кыз икәненә 3нче куплетта мин дә чынлап та карап тордым. Әйе. Шун артист, зур Синең дәрәҗәле. артыңда торырга тиеш иде хор һәм син барысы белән бергә Казаным дип шулай матур итеп җырлап җибәрсәң, бик матур була. Рәхмәт. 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 Бик дөрес сүзләр. Минем генә шундый хисләр тумаган икән. Без рәттән барабыз, Зәйнәп ханым. Олы артистлар чабылды, чынлап та кул тотышларың да бик матур. Җыры да катлаулы, арада иң катлаулы җыр булды бу. Шуңа күрә син аны тиешенчә башкардың. Инде ничек тотынган? Беренче куплеттан икенчесендә, аның теге припевында да шундый ук тавышыңның көчен кичерәйтмичә, шулай ук алып барып җиткерсәң дә бик яхшы була. Ышаныч белән башладың, ышанычы дәвам ит. Шундый җыр һәм шуны таләп итә, тавышны кимитмәсәң дә була. Теге азакка кадәр апарып җиткерәләсең, шушы ни белән инде, көчле тавышың белән инде. Рәхмәт. Беләсезме, миндә менә аны игълан иткәндә, янәшәдә басып торганда, бәләкәй генә, нәни генә кыз басып тора иде кебек. Аннары кырыйдан карап тора башладым да һәм әлеге сәхнә аңа бәләкәйрәк сыман кебек тоелды. Һәм инде дәвам итәбез. Шундый ук тойгылар кичердем икән, Иван Остроумов. Камилә, бик зур рәхмәт сиңа, тавышың чыннан да көчле, әмма мин бер киңәш бирер идем, 1-2 дәрес хореография дәресен алырга. Чөнки әлбәттә һәр җырны да басып кына җырлап булмый. Анда нәрсәдер эшләргә кирәк. Менә әгәр дә син хореография укытучысы белән эшләсәң, ул да сиңа 1-2 бик зур киңәш бирер иде. Менә минем киңәшем шул. 1-2 дәрес хореография алырга. Булай миңа барысы да ошады, тавышың бик көчле, чыгышың өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Сез бу сүзләрне сөйләгәндә янәшәдә Зәйнәп Фәрхетдинова утырганын онытмагыз. Ул сез хореографиясында эшләдегезме, Зәйнәп ханым? Берәр ничек? Мин хореография өстендә эшләмәсәм дә, мин кичкенә чактан ук андый шөгыльләр белән шөгыльләндем. Мин гимнастика белән шөгыльләндем. Аннан соң биюгә йөреп карадым. Әмма җыр көчлерәк булды. Әмма шул теге бәлкем хореографияга йөреп тә кайбер кеше инде ул аны булдыра алмаска мөмкин. Ул кешенең үзендә булырга тиеш. Ансы да бар. Әмма башлангычта укытучы, профессионал һәрбер эштә аны өйрәтергә һәм беренче азый дибез бит инде, аны әйтергә кирәк һәрбер укучыга. Шуны кабул итә белсә укучы, шуннан инде барсында киләчәге яхшы була. Менә укытучының айткан сүзләрен тагын кабул итә белү дә кирәк. Булды, үтәргә тырышу да кирәк. Андый моментлары да бар. Гомумән инде ул педагогика, ул аңарга кирип китсә, аның әллә ничкәлекләре күп. Менә сездә бит инде остазлар, сездә безнең конкурста укытучы ролендәрәк, сез чөнки үз киңәшләрегезне бирәсез. Һәм инде Камилә аларга колак салыр дип ышанып калабыз. Камилә, рәхмәт сиңа, бик зур, искиткеч чыгыш, искиткеч тавыш. Һәм минемчә, мин хәзердән үк әйтә алам, синең әле иҗатта юлың озын һәм ерактыр дип ышанып калам. Рәхмәт сиңа, бик зур. Сине алкышлар астында без озатып калабыз. Телекләрегез өчен рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Менә ул гади генә сөйләгәндә дә матур сөйли. Тавышы да гомумән матур. Камилә! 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 Камилә, син бик матур җырладың. Рәхмәт. Камилә, чыгыш ясаганда нинди хисләр кичердең? Бер дә уйламадым,
рәхәтләнеп җырладым. Ә без рәхәтенеп тыңлап тордык. Шәп булды! Бүгенге этап, сайлап алу этабы моның белән тәмам. Сез 8 җырчыны да, 8 катнашучыны да тыңлап чыктыгыз. Хәзер сездән кыскача гына фикер алышу. Һәрбер катнашучы финалга үтәргә лайыклы. Әмма һәр бәйгедә үз кагыйдәләре бар һәм безгә дә инде 16 катнашучыдан бары тик 8-не алып калу бик авыр булыр дип уйлыйм мин. Бу чыннан да бик зур дәрәҗә, бик зур русча әйтмешли планка куйдылар безнең катнашучыларыбыз. Алга таба да һәрберсенә зур уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур. Әйе. Төшеп калган очракта да бит әле ул бөтенләй тукталып калды дигән сүз түгел. Эш киләчәк бар. Киләчәктә булыр конкурслар. Бу бит әле беренче генә конкурс. Шуңа күрә инде авырлыклар белән булса да, менә шушы иң көчлесен сайлап алырга тырышырбыз инде. Һәм Илгиз әфәнде, сезнең сүзләрегезне ишетсәк, Минем рәхмәт әйтәсем килә балаларга, аларның укытучыларына, чөнки бу бик зур эш. Һәрбер номер безгә ошады. Һәрбер номерны менә бүген концертка чыгарып бастыр, бик яхшы күренәчәк. Укытучыларына, әтиәниләренә шулай ук зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Сезгә без вакыт бирәбез нәтиҗә ясар өчен, 4 конкурсантыбызны сайлап алыр өчен. Жюри үз сүзен әйтте, шулай итеп финалга узучы катнашучыларның исемлегенә күз салыйк. Сез аларны экраннарыгызда күрә аласыз. Бүгенге көннең җиңүчеләрен без киләсе этапка узулары белән чын күңелдән котлыйбыз һәм түземсезлек белән сайлап алу этабының икенче өлешен көтәбез. Рәхмәт сезгә, дуслар, рәхмәт сезгә, жюри. Ә без сезнең белән сау булашабыз, тик киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз.